Татарстанның төньяк көнбатышына урнашкан Мәчкәрә авылы 18-19 гасырларда ук бу яклардагы иң зур ислам мәгарифе үзәге була. Авылдагы әлеге таш мәчетне 1791 елда беренче гильдия сәүдәгәре Габдулла Үтәмишев салдырган. Нинди генә чырлар һәм еллар булмасын, әлеге мәчет бүгенге көнгә чаклы сакланып калган. 1930 елда инде безнең бу мәчетебезнең манарасы киселде. Һәм шуннан соң инде колхозлашкач, инде монда колхозның менә ындыр табагы ишек алдында һәм инде монда ашлык сакладылар. Моннан 80 ел элек шушы авылда туган Асия ханым Мөлекованың әлеге мәчеткә кагылышлы әти-әниләре сөйләгән хатирәләр әле бүген дә хәтерендә. Ул манара төшергәндә бөтен авыл җылады ди. Бөтен авыл җылады, әмма ул төшерүчеләрне үзебезнең авылдан түгел башка җирдән китереп төшерттеләр ди. Без аны соңыннан ишеттек, алар хәвеф хәтерләргә очрап, үзләре дә һәлак булганнар икән дип. Авылның имам хатибы Мөнир хәзрәт Йосыпов белдергәнчә, мондагы мәчет һәм мәдрәсә тарихы ислам дине галимнәре Габдынасир Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани исемнәре белән дә бәйләнгән. Шуңа күрә дә Мәчкәрә укуларын гыйбадәтханәне күрсәтүдән башладылар. Еллар буе ташланып хәлдәге мәчетне бүген акрынлап кына булса да төзекләндерә башлаганнар. Мәчет каршындагы мәдрәсәдә, Мәчкәрәдә һәм тирә-юньдәге авылларда яшәүчеләр генә түгел, хәтта Казаннан да килеп белем алучылар шактый булган бит. Патша заманында Екатерина Аваль бернинди рөхсәт бирмәделәр татарга үсәргә, чөнки шуның өчен монда бөтен фән кешеләре монда булды. Аннары инде алар инде таралды. Бик күп безнең нәселендән фән кешеләре, военныйлар, врачлар, инде бик зур безнең нәсел, Чингиз Айтматов да безнең нәселендән. Кукмара районы мөхтәсибе Рәдиф Тимергалиев сүзләренә караганда, бүген авыл зиратында бу данлыклы Үтәмишләр нәселенең байтак вәкилләре җирләнгән. Совет чорында халык күңеленә салган булалар, бу байлар зираты. Ягъни халык инде байларны күрә алмаган, мәсәлән, байларны яратмаган, шуңа күрә ул ташландык хәлдә булган. Һәм шушы барлаганнан соң 2000 елларда инде шушында кирип, монда тарихчылар Ирек Хадиев, Раиф Марданов алар килеп, алар инде шушы кабер ташларын өйрәнәләр, кемнәр яткан бар диләр, аны тарихи чыганаклардан аларның нәсел шәҗәрәләренә китереп чыгаралар. Бүгенге конференциянең дә төп максаты нәсел шәҗәрәләренә багышланган иде. Чөнки нәсел язмышында авыл тарихы да чагылыш таба. Шәҗәрә ике төрле була, матди һәм мәгънәви. Ягъни нәсел ягыннан безнең шулбырыбызны өйрәнергә кирәк дип әйтәбез. Аннан соң гыйлем ягыннан да безнең шулбырыбыз булырга тиеш. Без гыйлемебезне кайдан, кемнән алабыз дип без белергә тиеш. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев үз чыгышында октябрь аенда Россиядә халык санын алу, демография, гаилә һәм нәсел кыйммәтләре мәсьәләсенә дә тукталды. Моннан алдагы 2 җан исәп алуны карасак, татарлар 200 меңгә кимегән. Монысында күпмәгә кимербез, мин белмим. Зур дини галимнәр тикшергәч, милләтне саклар өчен 4 әйберне сакларга кирәк дигәннәр. Беренчесе динне, икенчесе җанны, өченчесе нәселне, дүртенчесе байлыкны. Байлыкны таба да саклый да белергә дин. Менә шушы димәк нәселне саклау, милләтне саклау, нәселне саклау өчен нәселне белергә кирәк. Конференциядә чыгыш ясаучылар шәҗәрә төзү, нәсел язмышын, төбәк тарихын өйрәнүне гаиләдә генә түгел, мәктәп кысаларында да алып барырга кирәклеген ассызыклап сөйләделәр. Чөнки зур ил тарихы гаилә, авыл яисә кичкенә шәһәр тарихыннан башлана бит. Кукмара районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.